Efirda tezarядка вакыты. Тизрәк безгә кушылыгыз. Бүгенге тезарядканы ясарга миңа Эмилия белән Мәликә ярдәм итәр. Дуслар, бүгенге тезарядкабызда без җәйге шөгыльләр турында сөйләшербез. Җәй көне күп вакытыбызны без саф һавада үткәрәбез. Әлбәттә, без велосипедта да йөрибез. Әйдәгез, без дә велосипед күнегүен ясыйк. Келәмгә аркабыз белән ятабыз һәм велосипед педальләрен әйләндерәбез. Киттек! Тырып басабыз. Велосипедта йөрдек, ә хәзер сикергеш, ягъни скакалкада сикерәбез. Кулларыбызны ян-якка сузабыз һәм үзебезне сикергән итеп күзаллыйбыз. Киттек! 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Biraz yol itib alabız. Devam etəbiz. Хәзер үзебезне урамда саф һава сулаган итеп күзаллыйбыз. Кулларыбызны өскә сузабыз һәм бераз иелеп, аларны аска төшерәбез. Киттек! Шуеннар, булдырдыгыз. Бүгенге тезарядкабыз тәмам. Тиздән янә күрешербез. Хуш!